Barcha maqtovlarimiz, rahmatlarimiz, shukrlarimiz bizni yo'qdan bor qilib, ushbu dunyoga mat'ur qiyofatli etib yaratib, yuraklarımıza iman nurun bulak etuşu Allah subhanahu wa ta'ala erişseydi. Sevgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlarımız, selamlarımız erişseydi. Endi elhamdülillah bugün Cuma gün Ramazan ayının ikinci günü Allah subhanahu wa ta'ala meşlerimizge kelip şuşu Allah Teala'nın emrin ötübüz deyip Allah Teala'nın rahmetine erişişleri, Allah Teala'nın karşında dereceye erişi izleşlerge hemmesine ya Rabbim endi ecir savaplarını eriştirip günahlarımızı geçirip cennette de jilra nasip etseydi. Cuma sözüne kireşkeyinden sonra bugün şunday ne maşina turunda bitinde bir kesetme ettim, maşinalarını soradım. Bu ettirip arkalığa koyurga. Arkalığa koyurga ne için indi? Köbrek kişiler kelsenler maşinalarga jaylarak basınlar diyen kebeginde şinkitiginde Pasatka hatlı kile. Mine şunda bir kardeşinin sözü yürekке öttü. Indi nerse dey? Nu kıskartıp etkende batinka pişirana bitti. Şundan soň etkenden soň şu aytdı: "Ey Rabbim, yüreklerimizni de şay günahıdan saklasak idi, nişik batinkalarımızны pişiraktan saklayız. Eğer de uylap karasak, mine batinka bitinde ayak tabana astı. O bitinde kişkine pişirana. Senin tenemin çista ne bolsa, ayak ezgine anda şunda lege. Ama da lakin eğer de biz yüreklerimizge şu kişkinegine günahını da kiritmeske saklaw koysak, perde koysak, ninde biz çista bolarayık. Nişik biz özümüzni şınbarlıkta Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem artından erip nefislerimizni çistartır idik. Şuna göre bu bizge elhamdülillah şunday bir körkem, bizge bir gibret buldu. Endi inşallah Teala eğer de va'da etseniz yürekleringizni çista tutarga şulay yok batinkalarını pişiraktan tutkan şekilli maşinalarını tilesençik koyuyoruz. Yüzünüzge karagız. Endi elhamdülillah mine Ramazan ayları Kur'an, ibadet, taravih ayı, tüngü namazlar ayı. Biz bilemiz Allah subhanahu wa ta'ala bizge adam balasında Allah'a iman getirgenden soň şehadet getirgenden soň namazlar yükledi. Endi hammamiz bilemiz namazlar türlü bula. En birinchisi albatta namazlar ul farz namazlar. Ya'ni en kiminde Allah subhanahu wa ta'ala emir kılıngan 5 vakit namazımız var. Şuşa 5 vakit namazdan kala bizning var nafil namazlar. Yani şuşa farzga karata kolgan, şuşa farzlarını saklavşı nafil namazlar, sünnet namazlar. Nafil namazı degeçten soň elbette hemme bizning en birinchi başında kelgan fikir indi ul tahajjud namazı. Tahajjud namazı tilde etkende uyanıp turu dep anlatıla. Yani leksическое значение uyanıp turu, pробуждениеден китерилә. Şeriat kanunlarına karaganda İşa namazından soň tünning ikinci yartısında hayırlı bulgan 2 яки 4 яки 6 rakattan turgan tüngi namaz. Endi bugün anlawız boyunca bugün tüngi namazlar turunda söyleşeceğiz. Hem alarning faziletleri. Tahajjud namazının faziletine kelgende bilirge kerak ki en birinchi namazlarning farzı buldan ul tahajjud namazı. Yani 5 vakit farzga hatli Allah subhanahu wa ta'ala bizlerge tahajjud namazın okurga koştu. Hem ol Süykli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ahırı gününe hatli tiyişli farz bulup kaldı. Anlarga gana has bulgan ibadet bulup kaldı. Tahajjud namazı birinci farz kılıngan namaz sanala. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tahajjud namazına ayrım urun bilgiledi. Ol aytdı bir hadis mübarek hadisinde Allah subhanahu wa ta'ala tünning bir miqdar ülüşünde adam balalarından yeryüzünden soruyor. Alla yukmasın bugün minnen soravşılar dip. Hem eğer de ol vakitte adam balası dua kılıp sorasa Allah Teala hiç şeksiz cevap verir. Ol duanı cevapsız kaldırmayın. Şulay Mulla Ali Qari rahimahullah'ның da şunday uluq sözleri var. Allah subhanahu wa ta'ala tünni yıklar için yasamadı. Allah Teala tünni yıklar için halik etmedi. Yıklasınlar uliler dedi. Yani eğer de biz özümüzden
сорасак, без Аллаһ Тәгалә каршында нинди дәрәҗәдә изге микән без? Әллә инде безнең бер нинди дәрәҗәбез дә, бер нинди уровенебездә юк микән дип сорасагыз, галимнәр әйттеләр, төнегезне ничек үткәрүегезгә карагыз диделәр. Смотрите, как вы выстаиваете ночи. Ничексез сез төнне белән. Аллаһ Тәгаләнең дәрәҗәсе, Аллаһ Тәгалә каршында булган дәрәҗәңне беләсең килсә, төнеңне ничек үткәрүеңне кара диделәр. Имам Азам Абу Ханифаны бөтенебез дә белә. Аның шундый бер кызык кушаматы бар. Стол, багана. Багана дигән кушамат булды. Ни өчен? Хәзер белә әлхәмдүлилләһ ут кергән, җылы кергән, ни кергән бөтен условиясы бар. Элекке вакытта мәчет ул тәрәзәсез, шәмнәр белән, ниләр белән яктыртылган мәчет ие. Һәм Имам Азам Абу Ханифа төнге намаз, Иша намазын тәһарәте белән иртәнге намазның укыйдыр ие. Төнге намазның тәһарәте белән Иша намазының иртәнге намазның укыйдыр ие. Ягъни, нәрсә дип аңлатыла инде димәк, төне буе йокламыйдыр иде. Бер тәһарәт белән чыгадыр иде. Һәм төне буе ул мәчеттә намазда буладыр иде. Әйтелә ки, бөтен Коръәнне бер төн эчендә чыгадыр иде. Һәм кешеләр кайчан иртәнге намазга килә, ул бит инде иңгер-миңгер күренми. Кояш чыгып бетмәгән әле. Кешеләр Имам Азам Абу Ханифаны мәчет уртасында басып торган багана белән бутыйлар иде. Чөнки ул бер дә сүлкенмичә, һаман җыл бер җирдә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каршында Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе буенча да Аллаһ Тәгаләнең каршында дәрәҗәгезне күтәрәсегез килсә, төнге намазларны бастырыгыз диде. Төнге намазны бастыручы Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәгә ия була. Инде шуңа күрә дә безгә төнге вакытларында уяу булырга кирәк. Булмый бит ул галим булып та, булмый ул гыйлем иясе булып та, булмый ул әүлия булып та, төне буе йоклап, иртә белән торып, син инде имеш галим, син инде имеш мужтахид, син инде имеш өммәтне алып баручы егет, ир. Төне буе йокладың да, иртә белән син әүлия. Алай булмый. Чөнки һәрбер әүлиянең, һәрбер галимнең сыйфаты булды, төннәрен йокламадылар. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямнан Айша радиллаһу анһадан шундый хадис китерелә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер вакытны Айша радиллаһу анһаның төнендә килгәчтән соң Айша радиллаһу анһадан хатыныннан сорады: "Я Айша, рөхсәт ит миңа гыйбадәт кылырга, төнге намаз укырга." Ягъни фарз түгел, нафил. Айша радиллаһу анһа әлбәттә әйе диде. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бу намазны шуның хәтле үзгелеп, шуның хәтле үкси җылап намазларын үтәде. Бу халәттә ул шуның хәтле булды ки, иртәнге намазның азанына тикле, иртәнге намаз аның намазын, иртәнге азан аның намазын бүлде. Һәм шуннан соң Айша радиллаһу анһа сорады: "Я Расулуллаһ, я Аллаһ Тәгаләнең илчесе, әллә Аллаһ Тәгалә синең үткән һәм киләчәк гөнаһларыңны кичермәдеме? Нигә шуның хәтле үзгәләнәсең?" диде. Аңлыйсыз әйме? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ Тәгалә хәбибе, бөтен пәйгамбәрләрнең хатмул әнбия, сәйиде, һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям үксеп җылый. Һәм Пәйгамбәрбез шунда җавап бирә: "Я Айша, әллә мин Аллаһ Тәгаләнең шөкр кылган мөэминнәреннән буласым килмиме?" ди. Ягъни хәтта Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям да үзенең дәрәҗәсенә карамастан төнге намазларын билгеләп булды. Шулай беләбез, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям йорты, өе мәчет белән бер дивар белән, бер стена белән генә бүленәдер. Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямның йорты мәчет белән. Һәм һәрбер кем кешенең килгәннәрен ул ишетеп торадыр. Кем килгән, ул белеп торадыр. Бер вакытта намаз укыган вакытта, төнге намаз укыган вакытта, төннең икенче яртысында мәчеткә кеше килә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям сорый Айшадан: "Бу хамдатмы?" ди. Айша әйтә: "Әйе, бу хамдат" ди. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям аның өчен дуа кыла: "Я Аллаһ, благослови хамдады. Я Аллаһ, хамдатны бәрәкәтле, хәерле ит" ди. Һәм галимнәр әйттеләр: Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бу бөтен төнне белән торучы, төнне белән торып тәһаҗҗүд, кыямул лейл, башка таравих намазлар укучы кешеләр турында дуа кылынды диде. Бу буларга хас булган диде. Ягъни аңлавыбыз буенча
Хамдат радиаллаху анху кебек сахабалар нишләргә тәһаҗҗүд намазны безнең шикелле иртәнге фарыз намазны карават артында укымыйлар иде. Төнге тәһаҗҗүд намазны да мәчеткә килеп укыйлар иде. Тәһаҗҗүд намазының вакыты билгеле, төннең икенче яртысы. Әгәр дә безнең хәзер ясту намазы 9-да булса, иртәнге намаз 4-кә булса, инде без аны 3-кә бүләбез дә, аның икенче яртысы ул тәһаҗҗүд намазы була. Иң хәерле вакытта. Әгәр дә бу көннәрдә без әйтсәк ул сәгать 1 булса, менә уйлап карагыз. Без инде әлхәмдүлилләh тәһаҗҗүд намазын 10-га хәтле, 10-нчы яртыга хәтле укыйбыз. 10-нчы яртыдан кайтабыз, әзрәк чәй эчәбез дә, җоклыйбыз. Һәм инде сәгать 1-гә беренче яртыда торып, җунап тәһарәт алабыз да, мәчеткә киләбез, укыйбыз. Без инде укый алмыйбыз сәхабәләр шикелле 2 минут укыйбыз да, кайтып китәбез, ятабыз, җоклыйбыз да, иртәнсен иртәнге намазга, сухурга торабыз икән әле. Сухур җоклар алдыннан хәзер ансы да бит җоклар алдыннан гына сухур итәбез дә, анасын нигә хәтле иртәнге намазга хәтле. Ягъни без алай булдыра алабызмы? Без аны булдыра алмасак та, без монарга омтыларга тиешбез. Хәтта бу Рамадан аенда бер тапкыр тәһаҗҗүд намазга килеп карыйк әле. Иртәнге намаз турында әйтмим, тәһаҗҗүд намазы турында әйтәм. Менә шушы мәчеткә килеп тәһаҗҗүд намазын укып карыйк әле. Булдыра аларбызмы икән? Инде шулай ук без Рамазан айларын таравих намазлары белән үткәрәбез. Хамдулилlah, таравих намазлары бу менә күп тапкыр уйлыйм да, күп тапкыр фикерлим да, әлхәмдүлилләh, Аллаһ субхана ва тааля безгә бит нәфил намазларын җәмәгать белән җыелып башка вакытта укырга ярамый. Бер юк җәмәгать белән укыласы нәфил намазлар. Шушы таравих намазларыннан кала. Менә Рамазан аенда Аллаһ Тәала безгә җиңеллек биреп, шушы таравих намазларын бергә имам белән буеп укырга җиңеллек бирде. Әгәр дә хатын-кызлар шикелле өйдә генә үзебезгә генә укырган булган булса, өйдә түгел инде ирләргә мәчеткә. Һәрбер кеше килеп үзе генә 20-шәр рәкъәт укыра булса, бу укымый алмаслык, моны булдыра алмаслык бүгенге шикелле. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля безгә җиңеләйтте. Инде шуңа күрә 20 рәкъәт таравихка җиңеллеккә, шушы таравих үзе ул да ял итү дигән сүз. Шушы таравихларга килеп җыелып 20 рәкъәт укып кайтырга идек. Мәчеткә мин беренче тапкыр таравихка барганнан соң ул булды Ризван мәчетендә. Ризван мәчете Мавлютова урамында. Без анда йөри башладык беренче мәчетләргә. Анда мәчет зур, әлхәмдүлилләh. Анда безнең шулай ук олы яшьтәге бабайларыбыз, олы яшьтәге хөрмәтле ияләре, бабайлар җыела һәм шулай яшьләр бик күп. Инде таравихның белгәне 8 рәкъәте бөтен мәчет тулы, урын юк. 8 рәкъәттән соң алгы рәкъәттә 3 рәт кала. Ягъни 8 рәкъәттән соң мәчетнең 80% кайтып китә. Шунда бер егет әйтә инде. Ничек бу егетләр бабайлардан уялмыйча кайтып китәләр ди. Как эти молодые не стесняются пожилых людей после 8 рәкъәтов уходит домой. Ничек уялмыйлар? Менә шушы вакытта җавап гади. Дәреслектә Аллаһ субхана ва тааля бит бирми адәм баласына көчне, сабырлыкны, кыюлыкны тәненең зурлыгы белән, тәненең әгъзасының көчлелеге белән, бицепсның зурлыгы белән. Әнәсе белән бирә? Йөрәктә Аллаһ Тәала урын күпме алганы белән. Я Аллаһ субхана ва тааля Куръанда безгә әйтте бит. Күпме сез үрнәкләр күрдегез? Ничек зур, күп санлы гаскәрләр кечкенә санлы гаскәрләргә җиңелделәр. Мусламаннарга карата, ягъни без үзебезнең кылычларыбыз белән, үзебезнең тәннәребез белән көрәшмибез, үзебезнең йөрәкләребез белән көрәшәбез. Күпме йөрәгеңдә синең урынын алып тора Аллаһ, шуның хәтле җиңелрәк сиңа 20 рәкъәттә төне буе җокламыйча укуда. Инде шуңа күрә иң беренче таравих намазын ник укый алмыйм дигәндә, анда теге спортзалга барып, анда 2 ай алдан аякларны качайт итеп, яки ниндидер икенче бер асуллар табып түгел, йөрәк мәсьәләсен карарга кирәк. Йөрәк мәсьәләсен шифаларга кирәк. Ничек син торырга? Безгә Нурулла хәзрәт шундый бер күркәм әйбер әйткән, үрнәк сөйләгән. Ничек тәһаҗҗүд намазына укырга? Я хәзрәт дигәчтән соң ул әйтә. Менә ул башта үзенекен сөйлим инде.
Менә безнең балалар, кечкенә балалар, 4-5 яшьлек балалар сәхәргә рәхәтләнеп торалар. Сикереп торалар хәзер. Болай 9-да 10-да уятып та булмый. Но сәхәргә сикереп торалар. Ник? Чөнки сәхәрдә тәмле бер бирәбез. Сәхәрдә бер ниндидер шоколад манда бер нәрсә бирәбез. Түгел сикереп тора. Алла сәхәр түгел сүзен ишетә, сәхәр, әти, әни нәрсә бүген алдыгыз. Бездә бит бала. Бездә бит тиген ничек дип әйтим инде, әүлияләр түгел. Безгә дә бер нәрсә кирәк. Ул әйтте, хәзрәт, сез ди тахаҗуд намазын шумарага караган шикелле карагыз ди. Ничек совхозларда кешеләр төннең уртасында торып, силос, фураж, пешән урлый, менә сез дә тахаҗуд намазына шулай карагыз ди. 100% сез торачаксыз ди. Әгәр дә без тахаҗуд намазын дөрес аңлап, шушы Аллаһ Тәгалә биргән дәрәҗәне, Аллаһ Тәгалә биргән шушы савапны, Аллаһ Тәгалә шушы биргән фазилатны белсәк, без аны җуклый алмасыйк, көтәрик аны. Кайчан тизрәк, кайчан икенче төне, кайчан икенче төне җитә. Әпәттәки Рамазан аенда әлхәмдүлилләh Аллаһ Тәгалә тагын җиңгеллек бирде. Без ничебез төннең беренче яртысын таравих белән үткәрәбез. Әлхәмдүлилләh бергәләп, гүзәллек белән шундый Коръән укып, хатым чыгып, кайтып әзләк шәйлибез дә, әз генә җуклап, инде сәхәр алдыннан bir yartı saat hatta yartı saat җитә. Сәхәр алдан только ярты сәгать будильникны куеп түгел, ярты сәгать куйдың, аннан 5 аннан 10 минут кала да торып су эчәсең инде. Ашап булмый. Алай түгел, менә 30 минутка куйдың, ярты сәгать алдыннан. 30 минутта пыр, всё, турдың, бастың, сразу тахаратка киттең. Менә шушы 30 минутта алдың, тахарат алдың, сразу чыктың да ашарга утырга түгел, эчәргә түгел. 2 рәкәгать таравих, 2 рәкәгать тахаҗуд намаз. 2 рәкәгать тахаҗуд намаз укыйсың, сиңа анда кирәк 2-3 минут. Всё, 35 тахарат тамам, 40. 25 тахарат тамам, 20 тахаҗуд тамам, әле 20 минут рәхәтләнеп ашап утыра аласың. Бу нинди Аллаһ Тәгалә җиңгеллек безгә Рамазан аенда бирә. Таравих та укыла, тахаҗуд та укыла, уразада да тола, Коръән да укыла. Кемнәр Коръән укый белә, аларга әлбәттә, кемнәр хафизлар, аларга Коръәннәрен укырга кирәк намазларда, намазларны узынайтырга, намазларның санын арттырырга. Без әлбәттә бөтенебез дә хафиз түгел, Коръәнне без күп белмибез. Шуңа күрә безгә намазларны укыганнан соң Коръәнгә аеруча игътибар итәргә. Чөнки намазда бар зикр дә, намазда бар Коръән дә, намазда бар гыйбадәт тә. Ләкин без шуңа күрә әз белгәнлеккә без инде Коръәнне намазларыбыздан соң Коръәнгә дә игътибар итәргә тиешбез. Инде Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Җәннәттә шундый сарайлар бар. Эчтән караганда тыш күренә. Изнутри смотришь, внешне улица видно" дигән кебек. Тыштан караганда эчләре күренә. Ягъни үтә күренмәле, прозрачный. Шундый зур сарайлар бар. Шунда биек сарайлар бар. Шунда бер кеше сорый: "Я Расулуллах, бу кемнәр өчен?" ди. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Беренчесе, матур сөйләүчеләр өчен. Те, которые красиво разговаривают." Матур сөйләү ул ягъни хадис Коръән белән генә түгел, гомумән кешегә мөлаим йөз күрсәтеп, елмаеп, йомшаклык белән җавап биреп, йомшаклык белән сорау бирү. Ягъни матур сөйләүчеләр өчен бу җәннәт капкалы, җәннәт сарайлары. Икенчеләре кешеләрне ашатучылар өчен. Кемнәр үзләрен юмартлык белән шушы ашату эшендә, кешеләрне ашату эшендә зур катнашалар. Әлхәмдүлилләh, мәчетләребездә бүген көндә ифтарлар үткәрелә. Һәрбер мәчеттә барсам да ифтарлар кемнәрдер үткәрелә. Бездә 3-әр, 4-әр, 5-әр кешеләр җыелып үткәрелә. Бу бик зур эш. Безнең ураза тотучыларны ашату. Шуңа күрә иншаллаһ тәгалә без өмет итәбез, ушбу эшләребез белән, ифтар ясауларыбыз белән Аллаһ субхана ва тәгалә ушбу безнең җәннәттәге сарайларга ирештерүчләрдән булдырга. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Өченчеләре, менә без бүгенге темабыз, күп ураза тотып, төннәрен гыйбадәттә үткәрүчеләр. Күп ураза тотып, төннәрен гыйбадәткә үткәрүчеләр." Әпәттәки Рамазан айы безне ничек юандыра? Рамазан айы безне ничек гафләттән чыгара? Көннәрен уразада тотып,
төннәрен гыйбадәттә үткәрәбез. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләрне ошбу хәдисләргә ия булышлардан булып, төннәребезне уяуда булышлардан булып, аның мәгъфирәтенә, аның рәхмәтенә ирешүчеләргә булырга насип итсәң. Инде дәрәҗәгә ирешеп, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә иткән ураза тотучыларның капкаларга, ян капкаларыннан кереп, Җәннәтул Фирдәүс дәрәҗәсендә булырга насип итсә иде.